Бисмилла. Ан Әби Хурайрата каля каля Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям мастаджара абдун минан нари сабга маррат фи яумин илля калатин нар я Рабби инна абдака фуланан кад истаджарака минни фаджирху. Абу Хурайра хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, кем дә кем ди? Кем дә кем, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи әйткән, кем дә кем Аллаһка җиде тапкыр сыена икән, эй Аллаһ, мине уттан азат ит дип. Ягъни, я Аллаһ, я Раббым, мине җәһәннәмнән азат ит, ягъни җәһәннәмнән сиңа сыенам дип җиде тапкыр әйтә икән, шул вакыт ут әйтәчәк, җәһәннәм әйтәчәк. Эй Раббым, чынлыкта синең шундый-шундый колың, җиде э, шундый-шундый колың сиңа миннән сыенды. Аны миннән азат итче. Ягъни аны миннән коткарчы дип әйтәчәк кем? Ут әйтәчәк. Һәм дәвам итә, "Вала юсалуллаһа габдан абдун аль-джанната фи яумин сабга марратин илла калатил джаннату я рабби инна габдака фуланан саалани фаадхилху джанна фаадхилху джанна." Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм дәвам итә, кем дә кем көнгә җиде тапкыр Аллаһтан сорый икән, эй Раббым, мине җәннәтеңә керт дип. Шул вакытта җәннәт әйтәчәк, эй Раббым, шундый-шундый колың синнән мине сорады. Кертче аны миңа. Кертче аны миңа диячәк. Шуңа күрә бу э, хәдис безне гел Аллаһтан җәһәннәмнән сыенып һәм инде Аллаһтан җәннәтне сорауны җәннәтне сорауга чакыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте икенче бер хәдистә, әгәр Аллаһтан җәннәт сорыйсыз икән, нинди җәннәтне сорагыз иде? Җәннәтнең иң биек өлешен, Фирдәвес җәннәтен. Шуңа күрә галимнәребез әйтә, әгәр син Аллаһтан сорыйсың икән җәннәтне, димәк, Аллаһ сиңа әгәр җәннәт бирә икән, димәк, Аллаһ сине бу дөньяда туры юлдан алып китәчәк. Сиңа изге гамәлләр иңдерәчәк, сиңа изге гамәлләрне җиңеләйтәчәк һәм изге гамәлләрне пәйгамбәрнең сөннәтенә сөннәте пәйгамбәребез үтәгән сыман үтәргә булышачак. Шуңа күрә бигрәк тә менә сез бүген хаҗилар, ягъни умрага килдегез. Күбрәк дога кылыгыз. Күбрәк дога кылыгыз. Апалар, ишетәсезме? Күбрәк дога кылыгыз. Беренчедән, сез мусафирлар. Күп кеше уйлый, умра, ягъни хаҗ башлана ихрам, ихрам киеме кигәч кенә дип. Чынлыкта сезнең гомрәгез, сезнең хаҗыгыз кайчан башланды? Сез өегездән чыкканнан бирле. Менә сез өегездән чыктыгыз, әссәламу алейкум дип үзегезнең гаиләләрегезгә әйтеп, шул вакыттан сезнең гомрәгез башланды. Шул вакытта сез сәфәрдә, шул вакытта сез Аллаһның юлында. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте икенче бер хәдисендә, Аллаһ субхана тәгалә өч кешенең догасын кире какмый. Берсе шуның кем? Мусафирлар. Берсе шуның мусафирлар. Шуңа күрә вакытыгызны юкка әрәм итмәгез. Аллаһка гел догада булыгыз. Аллаһка гел догада булыгыз. Намазыгызда, юлда, таваф кылганда, мәчеттә булганда. Һәм инде сорыйсыз икән, Аллаһтан җәннәт сорагыз. Шушы хәдисне искә төшереп, Аллаһтан җәннәт сорагыз һәм Аллаһтан җәһәннәмнән коткаруын сорагыз. Җиде тапкыр. Һәм Аллаһтан җәннәтне сораганда ничә тапкыр э, нинди җәннәтне сорар кирәк? Фирдәүс җәннәтен. Иң бөек җәннәтен. Шулай ук дога кылыгыз үзегезнең туганнарыгыз өчен, балаларыгыз өчен. Аллаһ алям, бәлки Аллаһ субхана шушы юлда, сез бит Аллаһның юлында. Бәлки Аллаһ субхана тәгалә сезнең догаларыгызны кабул итеп, сезнең барлык гөнаһларыгызны кичерер. Бәлки Аллаһ сезне иртәгә туры юлдан алып китеп, сезнең балаларыгыздан, сезнең оныкларыгыздан Шейх Ислам Таймия шикелле, башка галимнәр шикелле зур галимнәр чыгарыр. Шуңа күрә дога кылыгыз, вакытыгызны әрәм итмәгез, күбрәк мәчеттә булыгыз. Э, сезнең бу мәчеттә укыган намаз ничә тапкыр тапкырлана? Аның дәрәҗәсе ничә тапкыр? А? Ничә тапкыр? 100 мең. 100 мең. Менә санап карагыз. Әгәр кеше 80 ел гомер яшәп, 80 ел гомер буенда көн саен 5 намаз укыса, ул монда бер көн алган дәрәҗәне ала аламы? Ала аламы? Юк. Чөнки сезнең 5 намаз укысагыз, бу 5 намазның дәрәҗәсе ничә тапкыр тапкырлана? 100 меңгә, 500 мең. Шуңа күрә вакытыгызны әрәм итмәгез. Күбрәк мәчеттә булыгыз, җәмәгать намазларын бигрәк тә ир кешеләр мәчеттә укыгыз. Һәм инде дога кылыгыз. Дога кылыгыз. Шушы доганы онытмагыз. Һәм инде э, тагын тагын инде шулай иң яхшы догалардан булып тора. Бер тапкыр ялгышмасам, Абдуллах ибн Масгуд бер мәҗлескә килгәннән соң аңа әйтәләр, э, кем? Анас ибн Малик. Дога кылчы диләр. Ул нинди дога кыла? Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана. Эй Раббым, миңа бу дөньяда э, нәрсә була, ничек була тәрҗемә? Бар тик яхшылыкларыңа бир. Һәм инде ахирәттә яхшылыклар бир дип. Шуннан соң әйттеләр, зид, зид. Тагын да арттырып, тагын дога кыл дип, ул тагын шул доганы кабатлый. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасаната. Эй Раббым, миңа бу дөньяда да яхшы, ягъни яхшылык бир, изгелек бир, игелек бир һәм инде ахирәттә дә миңа яхшылык бир. Шуңа күрә шуңа күрә э, күбрәк дога кылыгыз. Аллаһтан сорагыз, шулай ук тереләр өчен, шуңа үлгән, ягъни э, туганнарыгыз өчен Аллаһтан дога кылыгыз, алар өчен гафу сорагыз. Бәлки Аллаһ субхана тәгалә сезнең догаларыгызны кабул итеп, хәтта мәсәлән бүген утта булган туганнарыгызны уттан чыгарып, э, алан аның яткан урын җәннәт урыннарыннан бер урыннан итер. Баракаллаһу фикум. Һәм инде э, шушы урында бүген тукталырбыз. Субханак Аллаһумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.